Районда изгелек халыкка социаль хезмәте күрсәтү үзәге лаеклы ялда булучыларга, мөмкинлекләре шикләнгән гражданнарга һәм 18 яшькә кадәрге балаларга өйгә барып социаль хезмәтләр күрсәтә. Коронавирусның таралуын профилактикалау буенча карантин чорында да оешма тулы составта эшли. Социаль хезмәткәрләр азык-төлек, сәнәгать товарлары китерүдә, дару препаратлары белән тәэмин итүдә һәм килешү буенча чүп-чар чыгаруда һәм район территориясендә 65 яшьтән өлкәннәрнең мөрәҗәгате буенча ярдәм итәләр. Бүгенге көндә килешү буенча 278 һәм килешүсез 100 хезмәт күрсәтелгән. Көн сайын социаль хезмәткәрләр эш өстендә. Районда хакимият башлыгының буйрыгы буенча яңа коронавирус инфекциясе таралуга бәйле имин булмаган эпидемиологик ситуацияле чит илләрдән һәм Русия Федерациясе субъектларынан кайткан халыкны тикшерүне үз эченә алган мобиль төркем төзелде. Әлеге төркем район үзәк дәваханәсе, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, Эчке эшләр бүлеге, Роспотребнадзор, изгелек үзәге оешмасы хезмәткәрләреннән тора. Бүгенге көндә мобиль төркем тарафыннан 10 тапкыр чыгу оештырылган. Район буенча 39 самоизоляциядә яткан кеше тикшерелгән. Закон бозу очраклары ачыкланмаган. Бүгенге көндә үз-үзен изоляцияләүдә яткан гражданнарның өйдә яту вакыты чыккан. Март аенда изгелек үзәге оешмасы агымдагы елда Хәйрия фонды башлап җибәргән Хәйрия марафонында катнашты. Фондның яңа программасы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган һәм ялгыз яшәүче өлкән яшьтәге кешеләргә, шул исәптән картлык яки инвалидлык буенча минималь пенсия алучы мөмкинлекләре шикләнгәннәргә, туганнары каравыннан мәхрүм калган өлкәннәргә адреслы ярдәм күрсәтүгә юнәлдерелгән. Ярдәм озак саклана торган азык-төлек җыелмасы белән күрсәтелә. Җыелманың бәясе 1000 сум тәшкил итә. Программаның партнеры бәйрәм кибетләре шелтәре. Җыелмаларны изгелек гражданнарның иганәче ярдәмнәреннән түләнгән. Шушы көннәрдә изгелек үзәге хезмәткәрләре аз керемле гражданнарга 10 азык-төлек җыелмасын алып килеп тапшырды. Хөрмәтле лаеклы ялда булучылар һәм мөмкинлекләре шикләнгән гражданнар, шулай ук 18 яшькә кадәр балалары булган ата-аналар. Әгәр социаль хезмәткәр ярдәмнәренә мохтаҗ булсагыз, Югары Ярке авылы, Пушкин урамы, 3нче йорт адресы буенча гаилә яки изгелек үзәкләренә мөрәҗәгать итә аласыз. Телефон соннары 5 12 99 5 16 74.